Тәберді Шаллысы авылы турында тарихи язмаларда Казан ханлыгы чорында төзелгән дип хәбәр ителә. 14-15 гасырларны аның тормыш башлангычы дип билгеләргә мөмкиндер. Биредә кемнәр һәм ничек яшәгән? Буларны бәлки бер кайчанда төгәл белә алмабыз. Әмма хәзерге татар авылының яшәү чалымнарында һәм хәтта омтылышларында да үткәннәрдә яшәгән буыннарның йогынтысы күренә. Гомрәдә булганда кеше хаҗ дип әйтәләр инде. Шушы авылдан чыккан. Шушы авылдан чыккан инде Казанда торган Илнур абый дигәне ул әйтте дә, безне авылга бер муаллим эзлиләр, кайтмый сынмасын дип инде. Тәкъдим ясады да инде, мин ярар әйтәм, каникулларга кайткач карармын дип. Монда алып килеп инде бабайлар белән таныштырды. Һәм мин ошап киттеңне бигрәк тә нәрсә ошады, шушы гади генә бабайлар ошады. Иң ошаганы ул гадилек, тәкәбберлек юк. Алар нәсине инде үзләренең уллары кебек сөйләшәләр, син белән киңәшләшәләр. Гадәттә бит инде алар кеше бик яшьләр белән киңәшләшергә яратмый, ләкин бу бабайлар инде син белән килеп серләрен ачалар. Һәм мине киңәш сорыйлар инде. Бу минем өчен бик шундый гаҗәеп нәрсә инде, шундый олы бабайлар яшь кешедән инде киңәш сорагач инде. Аллаһу акбар, Аллаһу акбар. Аллаһу акбар, Аллаһу акбар. Авыл мәхәлләсе белән өйлә вакытында танышырга насыйп булды. Сөйләшүдә бабайлар гына катнашты. Дөресрәге моны үзебез сорадык. Чөнки бабайларны күрүдән битәр аларның мәчеттәге гыйбадәт сафында булуы ныграк гаҗәпләндерде. Гадәттә авылларда мондый өлкән яшьтәге ирләр юк. Булса да алар мәчет әһелләреннән түгел яки сырхау хаста. Мәсәлән, 90 яшьлек Әхмәтхан аганың башлангыч сыйныфта укучы оныгы белән бер рәттә басып намаз укуы шаккатырлык түгелмени? Бу һич югында игътибарны җәлеп итә торган әйбер. 90 yaş толды, менә 15 августта 90 yaş толды инде. Әле була җиргә әлхәмдүлилләһ аләмин, биш вакыт намазга җиргә әлхәмдүлилләһ бешергән. Bir иртәнге намазга да киләсезме әллә? Иртәнге намазга да 5 вакыт намазны кылдырган юк инде. Менә булмаганда салават нап килә инде. Ул 5 класста укый. Иртә белә бер кеше дә булмый, шун белән бергә укыйбыз инде. Бу бабайның бер эше дә юк. Пенсиясе килеп тора. Аңа инде бер нәрсә кирәкми. Нишләп мәчеткә йөрмәскә ди? Яшерми. Күбебез шулай уйлый. Бер гасыр диярлек гомер иткән. Төрле сәяси системаларны күргән. Тормышның авырлыгын шиктән тыш күтәргән картның хәзерге гамәлләре безгә сабак бирерлек юк исә. Иртә намаз белән ясә намаз килгән кеше ди, аңласалар ди. Алар ди аяклары булмаса да ди шушып килерләр ди. Шу хәтта савабы күп. Менә армиягә киткәнче ипе күрмәдек, колхозда көне төне йөрдек. Үгезләр белән җәй көне үгез белән сукаладык. Кыш көне үгез белән печән ташыдык. Бер нәрсә бирмәделәр. Ул вакытта шул бәрәңгене уып инде. Бәрәңгедән ипе салып, шун белән йөри торган инде. Ышанырлык хәл түгел бит инде бу. Шулай инде ул вакытта бик авыр инде, заманнар бик авыр инде. Хәзерге заманга сиенәсез. Әлхәмдүлилләһ, һәм бөтен нәрсә бар инде. Әлхәмдүлилләһ. Только танырга кирәк Алла Тәгаләне. Алла Тәгаләне танырга кирәк. Безнең монда торуыбыз шул хәтта кыска. Бер ишектән чыгып икенче чыккан шул хәтта кыска. Барасы сире мәңгелек, аннан бер ишектә кайтып булмый. Менә шуны уйларга кирәк, шуны фикерләргә кирәк кеше. Һәр бер кеше уйлап, барачага ризык әйтерләргә кирәк. Ризык. Тәберде Шаллысы мәхәлләсенең тагын бер өлкән кешесе ул Габделхәй ага. Әхмәтхан бабайдан яшьрәк әле, аңа 85 кенә. Ул туган авылының мәчетендә 18 ел азан әйткән. Көн сайын 5 вакыт намазга чакырган. Телевидение төшергән хөрмәткә генә ул көн өйләсенә чакырырга яңа азанчы Нәҗип ага остазына юл куйды. Безнең беренче üstte ağaç mescid var bizning. Manda Менә шунда бабайлар йыелгач, әйтәләр, бабай
Bolam davay sen azançı bol. Manda bizning qartaydık, butan neyimiz yok. Degaç men şundan Allah'ın rahmeti bile şundan azan ayta başladım endi bolam. Hayabi, ul vaqtda siz ozon ayta bileydingizmi? Onda biledir endi bolam sürgaç. Bizning manda mana Ahmet Harabi'nin babası var ya, 10 yıl türmede oturgan oltaga represiya vaqtında. O zor g'olaymeyi. Biz onda mana Ahmet Harabi'le Nurgala bilan anlar bir iptaşlara vafat endi. Şunda жүрдік biz uqurga azmaz bolsa da ol jetkaç bizga qarşı kelmedi endi. Biz şol kişiga ko'rinmeshagina şunda zirak ilm aldık endi Alloh rahmeti. Mana şunda ol bizni azan da ettirip Qur'on mana bu garip şerlerni tanırga öğretti bizni. Авыл бабайлары улы хыял белән яши булып чыкты. Ул җәннәткә ирешү. Күпне яшәгән кеше буларак, алар калган гомерләрендә һәрбер гамәлне Аллаһ ризалыгына ирешү максаты белән үҗәтләнеп башкара. Бәлки шуңадыр да, оныклары яшендә булган мөгаллимнән киңәш сорап, хәтта аның өенә киләләр. Бүтін жерде шулай, әгәр дә улы буын сине ышата икән, сиңа терәк була икән, син эшләп китә аласың. Әгәр дә шушы улы буыннан терәк булмый икән, алардан ярдәм булмый икән, инде эшләп китүе бик кыен булачак инде. Бу бик мөһим роль уйный дип саныйм инде. Бу мәчеттәге бабайларның белән теге бер уртак фикергә килеп, аларның ярдәме булуы инде. Раил Файзрахманов Балык Бистәсе районы Тәберде Чаллысы авылы мәчетендә 2 ел гына мөгаллимлек итә. Шушы вакыт эчендә дә ул мәхәллә халкы өчен үз кешегә әверелгән. Ислам институтында укып, хадисләр белгече дипломын алган, гарәп телен яхшы белгән укытучы үз эшен сыйныф бүлмәсендә дәрес бирүдә генә күрми. Замананы туйымлап, ул гыйлем таратуда бөтен дөнья паравыз системасын киң куллана. Ничә кеше караган хәзрәт сезне? 64 кенә кеше караганнар. Яңысымы? Бер-ике кенә баш алдагыларын 200-300 кеше. Иң беренчесен бик караганнар 800. Мәчеттә муаллим сәнин өйрәнәбез, теге хәрефләрен, тәҗвид кагыйдәләрен һәм алар сыры хәзрәт җәйкене бит каникулда онытыла. Беренче кабатлап булмыймасың дип әйттеләр инде. Үзем эзләп карадым да, бер ссылкасын җибәргән, карасыннар иде дип. Әмма ләкин таба алмадым мин. Бәлки мин таба алмагандыр инде, булгандыр инде. Татарча Коръән укырга өйрәтүче дәресләр булар. Татарча инде. Укырга татарча өйрәтәсез. Шушы гарәп хәрефләрен мин танырга татар телендә инде. Шу Рамазан аенда инде шундый фикер килде, булмагач ничәп үземә ясамаска дип инде. Һәм мин шул телефонга теге штативлар алып инде яздыра башладым. Шәкертләр дә әйтә инде, менә җайлы булды әле дәресләрне кабатларга дип үткәнне онытмас өчен дип инде. Беләм, сезнең Ислам дигән, татарча Ислам дигән сайтыгыз да бар бит әле. Әйе. Анысында көн сайын яңартасызмы? Көн сайын булмаса да инде, теге атнага 1-2 тапкыр тырышабыз инде. Шул гәҗиткә язган мәкаләләрне куярга инде, аннары шул аудио дәресләрне мәчеттә биргән вагазларны сөйләгәннәрне инде яздырып инде да куярга тырышабыз инде. Аудиога керсәк, инде шул мәчеттә сөйләнгән инде уткан вакытта яздырган. Монда бар тик сезнең вагазлар гына. Әйе, монда бар тик мин шул гәҗиткә язган мәкаләләрне куябыз инде, сабырлыкка ирешү зурлар. Гәҗит дигәндә ул менә шушы тәрбияле бала гәҗитне әйтәсезме сез? Сезнең алда ята торган. Әйе, шушы тәрбияле бала гәҗитенә инде куелган мәкаләләрне инде мин тырышам шушы сайтка да куярга инде. Бу гәҗит кайда чыга? Бу гәҗит Казандамы? Казанда чыга, әйе. Кемнәр чыгара? Кемнәр әзерли? Сез үзегез әзерлисез? Юк, монда инде кардәшләр белән бергә мин мәкаләне язам, редакторлар тикшерә, аннары дизайнерлар инде шушы дизайн ясый инде теге. Бу балалар өчен мәллә хәзер? Әйе, бу балалар өчен инде безнең. Балалар өчен булса да, авылларда бик яратып укыйлар инде. Кайда таратасыз? Без шушы авылда инде, күрше авыллар инде. Шулай итеп, Раил мөгаллим Тәбәрде Чаллысына гына түгел, тирә-юньдәге авылларга да динебезне җиткерергә җай таба. Сүз дә юк, авыл мөселманнары өчен мондый мөгаллим зур табыш һәм динебезне калага бармыйча да өйрәнергә менә дигән мөмкинлек. Ислам бик хикмәтле дин. Ул гыйлем
кичкенәләр дә, олылар да аңларлык. Иман, ислам, sen иманда шуның һәр хәрефен Раил хәзрәтнең эш бүлмәсендә ислам турында татарча китаплар нәшер итүче Тахир Аксаковны да очраткач, Раил Файзрахманов исемен кемнән ишеткәнлеге искә төште. Тахир әфәнде белән әңгәмәбез 2019 елны эфирга чыккан иде. Безнең инде автор инде дини яктан шул Раил Файзрахманов арша егете. Ул текстны яза, ул кырт текст инде ул. Шуна үзе безнең Рисалә ханым моны теге балалар нигә кертә инде шу балалар. Рисалә ханым ул кем? Рисалә ханым аршада редакциядә эшләгән хатыны. Не инде үзе безнең кардәшебез тоже. Шулай итеп, Каләм нәшриятының китаплары авторы Тәберде Чаллысы мәчете мөгаллиме булып чыкты. Раил хәзрәт хәзер нәшир белән бергә балаларга адресланган 6нчы китапны басмага әзерли. Татарча китапларны укыйлар, әлхәмдүлилләh. Ну, бер нәшрия бар, татарчаны бик сорыйлар менә. Үзебезнең Татарстанда күбрәк русчалары иң күңел авыртканы шунсы. Русча китаплар бик тиз таралып бетә. Татарча китаплар авырлык белән бара. Әмма дә ләкин менә шушыны чит районнарда сорыйлар. Например, Ульяновскида бар безнең постоянно китаплары чыкса, безгә җибәреп торыгыз дип татар апасы шул. Постоянно менә сорый, давай безгә яңа китап. Яңа вагазлар кирәк безгә, YouTube'ка куегыз, безгә шулай итеп бик сорап тора. Ислам турындагы китапларга хәзер кытлык юк кебек. Алар кибетләрдә сатыла, авторларда төрле. Татарстандагы дини нәзарәтнең үз нәшрияты бар. Шулай да дини китаплар башлыча рус телендә. Шуңа күрә авылда яшәп, хәер, булай әйтү авылны кимсетү булыр иде. Чөнки Октябрь инкыйлабына кадәрге татар-мөселман галимнәре, мәсәлән, мәшһүр мәдрәсәләрдә белем алганнан соң, нәкъ менә авылларга кайтып, аларны мәгърифәт үзәгенә әверелдерә алган бит. Шуңа күрә Раил Файзрахмановның да авыл мәчете мөгаллиме буларак татар милләте өчен дин юлында хезмәт итүе игътибарга гына түгел, ә мактауга лаек безнеңчә. Беренчән Аллаһ Тәгалә әйткән Коръәндә әйтә, без сезне кавымнар итеп яралттык ди, бер-берегезне танып белер өчен ди. Аллаһ Тәгалә безне татар итеп бу дөньяга җибәргән икән, барлыкка китергән икән. Без шушы үз кавымыбызның телен белергә һәм сакларга тиештер дип уйлыйм мин. Һәм икенчедән татар телен саклау нияте белән дә инде шушы берсе динне тарату булса, икенчелеше шу татар телендә алга җибәрергә бер өлешне кертәсем килде. Чөнки бит инде беләбез, яшерен түгел, тел загыйфләнә, югала бара дип тә әйтсәк инде була. Ләкин бәрбер үземнең нир булса, әз генә булса, бер тамчы булса да өлешне кертәсем килде татар телендә. Булсын шушы материаллар, видеома, аудиома, язмачама инде һәм бәрбер ничәдер елга булса да телне саклап калырга булышыр дигән нияттә инде. 1 октябрьдән ислам нигезләре һәм дини тәрбия буенча мәчет каршындагы курслар башлана. Быел бушлай дәресләр Татарстанның 700дән артык мәчетендә үткәреләчәк. Аларда 1500гә якын мөгаллим дини белем бирәчәк. Тәберде Чаллысы авылында да укуларга әзерләнәләр. Аның тәртибе узган еллардагыча булыр дип өметләнелә. Раил хәзрәтнең каршыгы, иптәше бер группа алып бара. Үзе инде хәзерге вакытта алып бара, әйтик менә понедельник без инде әйтик инде 4 көн подряд укулар алып бара монда. Укулар подряд алып бара. Ondan соң әле менә шул теге мин әйтә торган теге вагазлар сөйли инде 4 көн вагаз белә. Аннан ары 5-6 көннәрне инде ул нин алып бара, балалар укыта. Безнең мәчеттә 7 группа бар укый. 7 группа. Бу сезнең авыл кешеләре генә. Безнең авыл кешеләре генә түгел, күчрәүләрдән да киләләр, олырак белем алу өчен безнең хәзрәткә киләләр инде алар. Аерым алып бар Раил хәзрәткә, ул аерым алып бара инде аларны. Нигә? Алар инде гарәп телен өйрәнәләр. Нигә генә түгел, хәрефләр генә, намазларга гына түгел, алар нигә. Монда ничә кеше җыела хәзрәт? Җомгага хәзерге вакытта менә бу йомгада 28 кеше. Безнең бит инде бик нык кыскарды бу ниләрдә, теге куркып торучылар бар, теге 65 яшьтән узганнарга теге әле һаманда рөхсәт юк бит әле теге. Сакланырга кушалар инде. Шуңа күрә инде бездәге бик каты кыстамыйбыз, әйтмибез.
үзебездә генә әле саклану ягында. Кешенең нәрсә белән шөгыльләнүе, нинди гамәлләр кылуы аның тышкы кыяфәтендә чагылыш тапмыйча калмый ахрысы. Ачык йөзле, күркәм холыклы ите. Югыйсә елмаеп кына торучы Галия абыстайга 83 яшь тулачак дияргә мөмкин инде. Ул исә бер дә картаям дими. Ничә ел укытам дидегез әле сез? Бу мәчет ачылганнан бирле димәк 18 ел була. Армадыгызмы әле укыта? Юк. Яратасызмы эшегезне? Эшемне бик яратам. Кызлар көтеп торалар. Аннары менә бу балалар элек шәйтәм инде. Лагерда кыз балалар белән мин занимат итәм. Мин өйрәтәм дип әйтим инде. Алар урамда күрсәм муеныма асылыналар. Мәктәптән кайтучы булса, балаларга әйтәм инде, әйтәм, эшле алмадыгызмы? Эшле алсагыз, мәчеткә кертмим бит. Йөри инде, йөри. Шаяртып кына инде. Әллә шундый укучыларыгыз булганга сез бик яшь сылу күренәсез микән? Белмим инде, кая яшь сылу. Тәберде Чаллысы мәхәлләсе шушындый шәхесләре булуы белән бәхетледер дә. Бирдәге мөмкинлекләр күп авылларны көнләштерерлек. Моңа ирешү өчен тәберделеләр тәвәккәллек, бердәмлек һәм игелекне беренчел иткән. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته محترم مسلمان قرداشlar. Din дигән сүз бу билгеле бер Аллаһы Тәгалә кушкан тормыш рәвеше белән яшәү дигән сүз. Иман дигән сүз бу безгә күренмәгән, ләкин Аллаһы Тәгалә хәбәр иткән әйберләргә ышану дигән сүз. Әгәр иман белән dinning ikisini birga qo'shsak, agarda bularning bir so'z bilan narsa anglatganini aytsak, ul bular edi Alloh Taala bilan qurgan munosabat. Ya'ni din, iman, ishonu, narsalardir tıyılu, qo'shganni o'tov, tıygandan tıyılu, bular bitinisi de Alloh Taala bilan bizning qurgan munosabatimiz. Demak, kishi ham Alloh Taala bilgili bir münasebet bilen yaşarga tiyиш. Eğer de indi ol kişi şanıçan, özün dinli deyip atasa. Ateist iken, ateist ayta benim Allah-u Teala bilen bir nindi münasebetimde yoktu. Tersingen aytkende anın münasebeti yok. Ama Allah-u Teala ol kişi bilen münasebet kıra, neçe gitip? Ana ömür bergen, ana rızık bire, tırmışın qarab kelep tıra. Kişi bunun için rahmet aytırga tilemi. Mana ul demek kişi yağından cevap yok, münasebet yok deybiz. Demek dini kişi Allah-u Teala'nın çakırığına, ya bulmasa anın kişiye taba ımtılığına cevap bergen kişi, dini kişi. Din gerek mi yok mu? Elbette birevler felsefi yaktan uylanalar bunun turunda. Birevler ayta, mana din bilen yaşamasın da bula, Allah'a şansan jitkendi. Birevler aytalar, benim özümnün tırmış prinsiplerim var. Tertipli bulur için, yaxşı yaşar için din gerek tügildi. Ama şulay da dinimizin ahamiyeti tırmışta bek zor. Hem ateizm bilen gene, dinsiz gene, Allah'ını bilmeyçe, ışanmayça gana tırmışta yaşap bitip bulmay. Şuna göre ağır çaklarımızda bir biz gel Allahu Teala'ga müracaat etemiz. Allahu Teala bilen bir de münasebetin yoğaltmagan kişi bu takva kişi bola. Bana indi takva degen sözünü biz bir neçikte tercüme etmeyiz. Tatar tilinde ol şulay. Takva. Urusça bagabayaznenli deyip anlatalar. Kay vakitte takva degen kişini şulay yok anlatırga teliler Allahu Teala'dan korkkan kişi deyip. Allahu Teala'dan korkarga bola. Mesela korkarga bola prezidenttan. Korkasın mı? Korkasın. Çünkü o seni türmege oturturga mümkün. Birerinde ukaz çıkarıp. Militsiyeden korkasın mı? Korkasın. Ol da seni kulga alırga mümkün. Sen zakonlarını bilip de bitirmeysin. Nerse yazsa, şuna kul koyasın. Ama militsiyeden korksan da, prezidentten korksan da, sen alarının koşkanları bilen gene yaşaysın mı? Zakon bozmayça. Yok. Alar körmegende bassan yarı diye bölüyorsun. Şulay bit. Ez gene. Менә шуңа күрә кеше Аллаһы Тәгаләгә дә шулай карый. Әгәр дә сорасаң, Алладан куркасыңмы дисәң, куркам ди.
Ләкин син Аллаһы Тәгалә кушканны үтәп бетерәсеңме соң? Юк. Кай вакытта дуңгыз да ашыйсың, хәмер дә эчәсең, гайбәт тә сөйлисең, урлауга да керәсең, зина да кыласың. Әмма Алладан куркасың. Менә шуңа күрә бу кешеләрне Алладан курыксалар да тәкъва дип әйтеп булмый. Шуңа күрә тәкъва дигән сүзнең тәрҗемәсе бу Алладан курку гына түгел. Тәкъва дигән сүзнең тәрҗемәсе, турыдан-туры тәрҗемәсе, бу саклану. Мәсәлән, шундый бер хадис бар, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә: "Иттақуннара валау бишиққи тамратин." Үзегезне тәмуктан саклагыз, хөрмәнең яртысы белән генә булса да ди. Ягъни хөрмәнең яртысының гына булса да садака итеп биреп ди. Менә бу хадис тәкъвалыкның чын мәгънәсен безгә ачып сала. Димәк, тәкъва дигән сүз бу уттан сакланган ди кеше. Аллаһы Тәгаләнең газабыннан, ачуыннан сакланган кеше. Һәм сакланып нишли ул? Аллаһы Тәгаләнең кушканын үти. Тыйганыннан тыйыла. Хөрмәнең яртысын гына булса да садака итеп бирегез дигәч, димәк ул кушканны үтәүче кеше. Һәм тыйганнан тыйылучы кеше. Утка эләкмәс өчен үзеңне саклау. Менә бу тәкъвалык була. Шуңа күрә тәкъва кеше нишли? Ул гынах кылмый. Үзен саклый гынахтан, Аллаһы Тәгаләнең ачуыннан, газабыннан. Шушы Аллаһы Тәгаләнең рәхмәтен югалтудан куркып, ул кеше изге гамәл кыла. Аллаһы Тәгаләнең ризалыгына омтыла. Даими шушы тормыш белән яшәгән кеше ул тәкъва кеше була, мөхтәрәм кардәшләр. Менә бу кешене без чын дәрәҗәсендә Алладан курка дип әйтә алабыз. Тәкъва дигән тәкъвалык дигән сүзнең һәм тәкъва дигән сүзнең чын мәгънәсенә ирешкән кеше була бу. Тәкъвалык нәрсә бирә соң? Аллаһы Тәгалә тәкъва кешене ярдәмсез калдырмый. Мәсәлән, Коръәни Кәримдә әйтелә, Аллаһы Тәгалә тәкъва кешеләр белән һәм изгелек кылган кешеләр белән ди. Мухсинун. Димәк, Аллаһы Тәгалә һәр даим синең белән була. Аллаһы Тәгалә тәкъва булган кешегә ярдәм итә. Мәсәлән, Коръәни Кәримдә әйтелә, Бисмиллаһир-рахманир-рахим: "Ва ма яттақиллаһа ядж'ал лаху махраҗа ва ярзуқху мин хайсу ла яхтасиб." Әгәр дә кеше Аллаһы Тәгаләдән курыкса, ягъни тәкъва булса, Аллаһы Тәгалә аңа чыгу юлын бирер һәм ул көтмәгән, өмет итмәгән җирдән аны ризыкландырыр ди. Димәк, Аллаһы Тәгалә һәр проблемадан чыгу юлын бирәчәк, Алладан куркып эш итсәң. Сиңа беркем зыян китерә алмаячак. Бу бит иминлек дигән сүз. Без моңа танышлыкка, иминлеккә гомер буе омтылабыз. Һәм без борчылабыз ризыгыбыз өчен. Иртәгә ашарга булырмы, акча җитәрме дип. Тәкъва булсаң, Аллаһы Тәгалә кушкан белән яшәсәң, синең ризыгың була ди, Аллаһ Тәгалә әйтә. Шулай ук Аллаһ Тәгалә безгә вәгъдә итә, тәкъва булсагыз, сезгә зыян китерә алмаслар, сезгә каршы мәкер кылган кешеләрнең мәкерләре сезгә зыян китермәс ди. Димәк, Аллаһы Тәгалә безне тагын шушы яманнарның яманлыгыннан да саклап тора икән. Нәрсә эшләргә кирәк? Монда әллә нинди теге сигнализациялар куярга, кемнәр беләндер шулай бит дуслык эзләргә, я булмаса әллә нинди планнар кырырга кирәк түгел. Дөрес яшәргә кирәк. Аллаһы Тәгаләне үзеңнең саклаучың, яклаучың итеп алырга кирәк. Аның ризалыгына омтылырга, ул тыйганнардан тыелырга һәм Аллаһы Тәгалә синең тормышыңны үзенең яклавы астына, кайгыртуы астына ала. Һәм син инде шушы тормышыңны җиңеллек белән яшисең. Менә нәрсә бирә безгә тәкъвалык, мөхтәрәм кардәшләр, һәм тәкъвалыкны дөрес итеп аңлап, шушы дөрес тәкъва булып яшәү. Вассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.